إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün галимнарны юктан бар кылып тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмд, сәналарыбыз булса иде. Әгәр дә Аллаһ үзенең киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Һәм шулай ук, әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Шаһадат китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк, һәм Мухаммад бин Абдулла аның кылы һәм илчесе. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Узган атналарда төрле тәбрикләр ишетелде, шулай бит инде. Төрле смс-лар килде. Тәбрик итәбез дип, котлыйбыз дип. 23 февраль дип, настоящий мужчина дип. Шуңа күрә әлбәттә без инде андый бәйрәмнәрне үткәрмибез, әмма ләкин шул хөкүмәттә яшибез. Һәм безгә туганнарыбыз, хәтта күршеләребез шундый тәбрикләр әйтә. Шуңа күрә узган җомганы мин әлбәттә бик борчылган идем һәм үземә шундый уй бирәм. Кем соң ул? Биргән идем. Кем соң ул? Настоящий мужчина. Кем соң ул? Ир-ират. Шуңа күрә җәмәгать узган җомгада без әзрәк таныштык. Әлбәттә иң беренче үземә мин аны эзләдем. Мин үзем теләдем. Коръән буенча, сөннәт буенча кем соң ул ират дип. Һәм әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә җиткерә һәм безгә аңлата ирләр турында. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh. Һәм инде без әйттек Коръән ирләре дип. Коръән ирләре һәм Аллаһ безгә ошбу ирләрнең сыйфатларын, аларның холыкларын безгә аңлатты һәм без беләбез инде, Аллаһка шөкер. Biraz шулай искә төшереп роҗул дип әйттек без. Риҗлун, ягъни аяк, үз аякта тора торган кеше. Үз аякта тора торган кеше. Физик ягыннан да, рухи ягыннан. Иң беренче әлбәттә рухи ягыннан. Көчле, нык, актив, гел катнаша, гел борчыла. Шул роҗул. Ул кешегә салынмый ул. Ул кешедән көтеп тормый ул. Ул үзе эшли. Шуңа күрә мужчина, он не говорит на языке проблем. Мужчина говорит на языке решений проблем. Шуңа күрә без яратабыз инде кайчакта теге. Утырып сөйләшергә, гаип эзләргә, табырга. Әмма ләкин бар проблема. Аны шишәргә кирәк. Шуңа күрә әйтәм бит, менә риҗал кеше ул күп сөйләшми ул. Күрә проблеманы һәм тәкъдим итә. Нәрсә эшләргә? Узган җомгада без дәлилләр китердек, Коръәннән дә, сөннәттән дә. Әлбәттә, ират кеше ул кыю булырга тиеш. Смелый дип әйтәбез русча. Кыю, әмма ләкин акыллы. Урында әйтергә, урында әйтмичә торырга. Сабыр итәргә һәм хикмәт белән
һәр мәсьәләгә килергә. Бу бик җитди мәсьәлә, җәмәгать. Бер нәрсә өчен җавап булмыйча, бер нинди мәсьулият күтәрмичә син каядыр фәтва таратып утырасың икән, киңәш биреп утырасың икән, син кем? Кем син? Син бер нәрсә өчен җавап түгел. Әгәр дә син җавап бирәсең, әгәр дә синең өстендә мәсьулият бар, син уйлап, шомалап сөйләшәсең син. Шомалап сөйләшәсең. Шуңа күрә ирләр булыйк, җәмәгать. Ирләр булыйк. Булды проблема татар тел. Ул хәзердә бар ул. Күп сөйләштек. Тәкъдим итүчеләр булды. Килеп миңа әйттеләр: "Хәзрәт, безне кыйныйлар. Нәрсә эшлибез без? Әйдә чыгыйк." Кая чыгыйк? Тәкъдим нинди? Мин әйтәм, әйдә мин тәкъдим итәм, әйдә оештырабыз дәресләрне. Ә син укытучыларга зарплата түләрсең. Яхшы тәкъдим итә бит. Укучылар бушлай укысын. Качтылар каядыр. Ага. Әлхәмдүлилләh, бар җегетләр, риҗалләр килеп тәкъдим итеп үзләрен, үзенең ярдәмнәрен, хәтта Аллаһка шөкер, муфтияттан да ярдәм бар безнең хәзер. Оештырдык татар тел дәресләрен оештырдык, җәмәгать. А кая укучылар? Без әйтәбез, проблема, кая проблема? Менә ул, килик, өйрәник, бушлай. Үзебезнең телебезне, тарихыбызны өйрәник. А килүчеләр юк. Кая сезнең балаларыгыз? Кая сезнең оныкларыгыз? 2 тапкыр гына, җәмәгать. Атнага, кичкырын, якты, җылы, тәмле исле мәчеттә үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең телебезне өйрәнергә мөмкинчелек бар. Шуңа күрә раҗул, ират кеше, ул күп сөйләшми ул. Ул кили дә эшли. Шулай ук мәчет мәсьәләсе булсын. Әйдә төзибез мәчетне. Бирик безгә урын. Әйдә, алдык урын. Әйдә бир. Кил монда. Кая синең урының монда, шәһәрдә? Бар монда раҗүлләр 5 катлы кибетләрне салалар. Салалар. А кая безнең раҗүлләр? Иратлар. Шуңа күрә дуга кылабыз пока. Дуга кылабыз. Димәк, әзер түгел әле без. Нур мәчетен 9 ел җәмәгать төзедек үзебез. Шуңа күрә димәк, без әзер түгел. Әмма ләкин мөмин мусульман кеше ул Аллаһтан сорый. Өметләнә, булыр урында, булыр мәчеттә. Шулай ук сайлау турында да әйтеп китәсе килә, җәмәгать. Күп сөйләшәбез. Обсуждать итәбез. Һәрберебез акыллы, тормыш шундый, бу кандидат мондый, тегесе гайбәтен, икенчесен гайбәтен сөйлибез, ә үзебезне сашыбыз. Сайлауның файдасы юк. Анда инде бөтенесе килешкән, бармаска да була. Без мөмин мусульманнар, без Аллаһка таянабыз. Кемгә без лаеклы, шул безнең өстебездә патша булыр. Шуңа күрә иң беренче дуга кыл. Аллаһтан сора, я Раббым Алла, хәерле, гаделле патша булсын дип. Хәерле, гаделле патша булсын дип дуга кыл. Аннан соң бар да сайла. Кандидатлар арасында истихара кыл. Шуңа күрә әйтәм бит, җәмәгать. Ират кеше ул күп сөйләшми. Ул гамәл кыла. Гамәл кыла, буш сүз юк ират кешенең. Калбы белән, йөрәге белән көчле һәм тәне белән дә көчле, җәмәгать. Шуңа күрә аны онытмыйк. Мин теге бераз рушатмышлы вступление гына ясадым, чөнки искә төшерик, һәр вакыт
Аллаһ Тәгалә безгә биргән 5 вакыт намаз нәрсә өчен? Аллаһны искә төшерер өчен, онытмас өчен. 5 тапкыр адәм баласы исенә төшерә, хәтеренә төшенәсә, кайчандыр ул бу дөньядан китәчәк. Үләчәк һәм Аллаһ кашында шулай ук басачак. Шулай ук басачак һәм ничек җавап бирәчәк ул анарга? Нәрсә эшләде бу дөньяда? Ират булып. Нинди гамәл кылды? Бу бик җитди мәсьәлә, җәмәгать. Шуңа күрә иң беренче үземне һәм сезне үндим ират булырга. Иратлар булыйк, җәмәгать. Һәм инде ират кеше әлбәттә ул үзенең гаиләсенә күп игътибар бирә. Чөнки шул гаиләдән иратлар чыгарга тиеш. Нинди гаиләдә тәрбия, шунда иратлар. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Хайрукум ли ахлихи." Иң хәерлегез үзегезнең гаиләгезгә хәерле булганнарыгыз. Бу кыска хадистә, җәмәгать, бөтенесе кергән шунда. Ризык белән тәэмин итү, тәрбия бирү, борчылу, ярдәм, булышу, бөтенесе шуңа кергән. Шуңа күрә бу бик җитди мәсьәлә. Үзебез үрнәк күрсәтәбез үзебезнең бәләкәй ирләргә. Алар безгә карый. Без кичкерен нәрсә эшлибез? Газет укып утырабызмы, телевизор карап утырабызмы, Коръән укыйбызмы, спорт шөгыльләнәбезме, китап укыйбызмы, интеллектуаль рәвештә үсәбезме без? Бу бик җитди мәсьәлә. Бу алтын мизгелләр, җәмәгать. Син аны хәзер үзеңнең үрнәгең белән күрсәтә алмасаң, бетте. Ул ала үрнәк каяндыр. Каяндыр ул урамда, җәмәгать. Каяндыр ул компьютерда, интернетта. Мин аны, иншалла, һәрманда минбарга менеп шуны сөйләшәкмен, җәмәгать. Бу афәтне. Бу афәтне без күрмибез әле пока. Мин күрәм. Мин балалар белән эшлим. Мин укытучылар белән эшлим. Мин тәрбиячеләр белән эшлим. Һәм мин күрәм бу проблеманы. Һәм без иратлар бу проблеманы тизрәк тутактырга тиешбез. Тизрәк. Син бер кашан үзеңнең балаңның кулыннан телефонны ала алмыйсың син. Булды. Бер нәрсә эшлә алмыйсың син ха. Үзең сатып алдың анарга, бирдең. Мә, матурак булсын, зуррак булсын, кызыграк булсын ул. Хәзер ала алмыйсың. Бу бик җитди мәсьәлә, җәмәгать. Әмма ләкин син тәрбия бирә аласың. Шул ук смартфондагы да Коръән булса, хадисләр булса, вагазлар булса, иншалла син ничектер ситуацияны рушатмашли үзгәртерсең. Булай, әгәр дә синең шөгылең күп икән, вакытың юк икән, шул смартфон, шул синең балаңны, синең өеңдә яши торган, синең ризыкны ашый торган балаңны шул интернет тәрбияли, җәмәгать. Бер нәрсә эшлә алмыйсың син. Игътибар булыгыз. Аллаһ ризалыгы өчен. Шуның өчен хайрукум, сезнең арагыздан иң хәерлеге хайрукум ли ахлихи, сезнең үзегезнең гаиләгезгә хәерле булганнарыгыз. Менә ул хадис, җәмәгать. Монда күп нәрсә кергән. Аны иртәгә түгел, бүген үк карар кирәк. Менә хәзер җомгадан соң кайтасың өеңә. Яра, эшкә кайтасың, эштә уйлап җире. Кичкерен кайтасың өеңә. Срочно рушат эшли. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Нәрсәдер түгел, иң беренче Аллаһтан сорарга, һәм үзең үзгәрергә, һәм хәлне үзгәртергә кирәк. Шулай Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең хадисендә әйтә: "Акмалул муъминина иманан ахсанухум хулуқан ва хиярукум линисаихим." Ахмад һәм Тирмизи җинтегенә килә бу хадис. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: иманның камиллеген, кешенең хәерле холыкта күренә.
Аның хәерле холык ул иманның камиллеген билгесе. Һәм сезнең арагыздан иң хәерлегез ул үзенең хатыннарына хәерле булганнарыгыз. Хатыннарына. Кемдер тизрәк 2-3 хатынны уйлый башлый инде, әлбәттә. Әмма ләкин монда җәмәгать килә, хатыннар ул кем? Синең әниең, тормыш иптәшең, апаң, сеңелең, кызың. Менә хатыннар. Аларга карата син ират, рожул. Аларга карата син хәерле мөнәсәбәттә булырга тиешсең. Нинди генә акыллы булмасаң, нинди генә көчле булмасаң, аларга аерым мөнәсәбәт. Алар белән син икенче төрле сөйләшергә тиешсең. Шуңа күрә бу дәлил. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең өчен үрнәк булган ул ират, ул рожул. Аның тәрбиясендә үскән риҗалләр, сахабалар радиллаһу анһум. Аларның арасында кемдер хәтта яшәеш вакытында җәннәт белән куандырылган. Карагыз. Әле яши, ул җәннәт әһле. Ничек? Чөнки аңа ниндидер аерым сыйфатлар хас булган, беләсезме? Мисал өчен Гомар радиллаһу анһу, карагыз. Аны шайтан курккан. Гомар радиллаһу анһудан шайтан аны урап йөргән. Уйлап кара, менә рожул. Ник? Чөнки ул үзен нәфис белән көрәшкән гел. Бирелмәгән ул. Гыйбадәттә булган. Аллаһны гына курккан. Изгелектә катнашкан. Гел. Абу Бакр радиллаһу анһу белән бергә ярышканнар изгелектә. Уйлап карагыз. Бер мәле сахабалар утыра, Пәйгамбәр саллаллаһу сорый: "Кем бүген ураза тота?" ди. Абу Бакр әйтә: "Мин ди." Кем бүген ширле кешене, авырткан кешене зиярат кылды ди. Хәлен белеште. Абу Бакр радиллаһу анһу: "Мин ди." Кем бүген җеназада катнашты? Абу Бакр әйтә: "Мин ди." Умар радиллаһу анһу түзәмичә кычкырды: "Бер кашан да мин Абу Бакрны аңа җитеш алмыйм" ди. Бер кашан да ди. Ул гел алда ди. Мин аның артыннан җитеш алмыйм ди. Изгелектә. Карагыз. Ират кеше эшсез бит утырмаган, аның үзенең эше булган. Шуңа күрә менә ул ират кеше. Ират кеше бөтен җирдә өлгерә. Эшендә карый, гаражында карый, бакчасында карый. Балаларында бар. Вакыт таба, тормыш иптәшенә йомшак сөйләшә. Чөнки ул бит инде хадис буенча яши. Пәйгамбер әйтте бит: "Хәерле мөнәсәбәт булырга тиеш хатын-кызларга" дип. Шуңа күрә ул аларга да үзенең тормыш иптәшенә, үзенең сеңлесенә ул хәерле мөнәсәбәт кыла җәмәгать. Нинди генә проблем булмаса аның эшендә, каядыр килеп чыкмады нәрсәләр аның анда, мисал өчен. Бизнесында үзенең тормыш иптәшенә, үзенең гаиләсенә, үзенең әти-әнисенә ул хәерле мөнәсәбәттә. Хәерлек, игелек кыла ул анарга. Шуңа күрә җәмәгать уяныйк, үзгәрик Аллаһ ризалыгы өчен. Әмма шулай ук, әлбәттә, сорау туа: кем соң ул хатын-кыз? Хатын-кыз кем ул? Җәмәгать, әлбәттә, без тизрәк карыйбыз Коръәнгә, без тизрәк карыйбыз хадисләргә. Настоящая женщина дип әйтәбез.
Кем соң ул? Безнең хөрмәтле, без яраткан хатыннарыбыз нинди булырга тиеш? Хатын-кыз дәрәҗәсе аның таквалыгы. Иң беренче. Таквалык Аллаһтан курка, Аллаһның газабыннан курка, гөнаһ кылырга курка. Уялу. Иң беренче Аллаһтан уяла. Әлбәттә, кешеләрдән уяла. Үзенең гәүрәтен саклый. Иренең дәрәҗәсен саклый. Иренең дәрәҗәсен төшерми. Сабыр итә. Итәгатьле. Коръәндә Аллаһ Субхан Тәгалә безгә Асия бин Музахим турында белдерә. Чөнки булды шундый бер зат, ул да булса менә бу хатын, Фиргаун, патшаның хатыны җәмәгать, ләгънәт кылынган Фиргаун, кешене рәнҗеткән, үтергән, үзене илях итеп санаган, астагфирулла. Аның хатыны Асия радиллаһу анха. Алла разый булсын анардан. Үзен шулай матур итеп тоткан. Үзе диндә булган, гыйбадәттә булган. Ул Муса алейхиссалам бәләкәй чакта, сабый чакта, ул аны шулай коткарып, тәрбияләп, әмма ләкин үстерде инде дип әйтәбез инде. Күпмедер вакыт ярдәм итте. Әмма ләкин Фиргаун аның гыйбадәттә булуын белгәч, аны рәнҗетә башлады, кыйный башлады, астагфирулла. Ул түзә алмыйча вафат булды. Әмма ләкин бер кашан да аның турында, үзенең ире турында бер кашан каядыр тел тидермәде. Нашарлык сөйләмәде. Гайбәт сөйләп йөрмәде. Әмма нәрсәшәде? Аллаһка дуга кылды. Аллаһтан сорады: "Я Раббым, миңа үзең янында җәннәттә бер йорт төзеп бирде. Һәм мине Фиргаун һәм аның гамәленнән коткар һәм залим кешеләрдән коткар", дип шундый дуга кыла. Ул дуга бар Коръәндә. Карагыз, сабыр итә. Аллаһка гыйбадәт кыла. Ник мин аны хәзер сезгә җәмәгать сөйлим? Чөнки үзем күргән, ишеткән һәм очрашкан бар качан киләләр, ни кызганыч, киләләр безгә мөслимә кардәшләребез һәм инде әлбәттә зарланалар тормыш иптәшләренә. Әзрәк тыңлый башлагач, аңлыйсың, артык проблема бик күренми. Кайчакта сабыр итәргә була. Әмма ләкин бар, ни кызганыч, Фиргауннар да бар бүген җәмәгать. Үзенең хатыннарны кыйнап, рәнҗетеп, астагфирулла. Шуңа күрә Алла сакласын. Алла сакласын. Әгәр дә без үзебезнең динебезне тотып, Коръәнне өйрәнеп, хадисларны өйрәнеп, җәмәгать һәрберебез үзебезгә, иратларга аерым хас булган сыйфатларны, хатын-кызларга аерым хас булган сыйфатларны без белсәк һәм үзгәрсәк, тырышсак инде, үзгәргә тырышсак, иншалла, Аллаһ Тәгалә безне үзгәртә. Һәм инде Хадиҗа радиллаһу анха турында инде әйтмичә булмас җәмәгать. Хадиҗа радиллаһу анха Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең беренче хатыны, анардан өлкән яшь буенча. Анардан бай. Хәтта әйтәләр, ул вакытта Мәккәдә иң бай хатын-кыз ул булган иде. Әмма ләкин ул үзе Пәйгамбәрбездән өстен күрмәде үзен. Аңа хезмәт кылды. Ярдәм итте. Хезмәтче булды. Карагыз. Акой чакта безнең әзрәк хатын иреннән күбрәк акча зарплата ала башласа, уже канатлар җәйлә башлый.
Алла сакласын. Җәмәгать һәр хәлдә ир белән хатын бу гаилә. Нинди генә санаулар килергә мөмкин. Бер-берсен ярдәм итеп, бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсен рушат мәши поддержать итеп яшәргә тиешләр. Һәм шуны күрәләр балалар. Һәм аларның менә шул сөйләшүләр әйбит, алар истә кала, беләсезме? Син бәлки ачуланып нәрсәләр әйтәсең икән, синең балаң шуны истә тота беләсең бер 10-15 ел. Үзегез беләсез. Шуңа күрә шамалап сөйләшик, сабыр итик бер-беребезне, хөрмәт итик бер-беребезне, җәмәгать. Шуңа күрә без төрле. Ират кешегә аерым хас сыйфатлары мин әйтеп киттем инде, хатын-кызга аерым. Без охшаш түгел, берничек тә без охшаш түгел. Хатыннан нәрсәдә таләп итәргә җәмәгать, ул наданлык ул какой-то просто. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул Муслим, Бухари, Муслим җинтегә килгән сахих хадис җәмәгать. Истаусу бинисаи хайран. Ягъни бу узан хадисендә. Хатыннарыгыз белән яхшы мөгамәлә кылыгыз дип Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә. Чөнки хатын-кыз кабыргадан барлыкка килгән. Ягъни кәкре. Әгәр дә син шуны турайтырга тырышсаң, ватасың ди. Сындырасың. Шуңа күрә шул кәкрегә риза булды. Саллаллаһу алейхи ва алейхи ва саллям. Чөнки чынлап та шулай. Калдырсаң кәкре кала. Шуңа күрә яхшы мөнәсәбәттә булыгыз дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Без төрле, безнең сыйфатлар төрле, әмма ләкин бер-беребезне аңлап, юл биреп, ничектер җәмәгать тормышны алып барырга кирәк. Шуңа күрә әйтәм бит, безгә Коръән белән хадислар ярдәм итә. Гыйлем алыйк җәмәгать. Гыйлем алыйк. Коръәндә бөтенесе язылган. Пәйгамбәрбез бөтенесе аңлаткан. Фақат нәфескә буйсынмыйча матур итеп яшәргә тырышырга кирәк. Һәм шулай ук җәмәгать хатын-кызлар турында әйтәм бит, узак сөйләргә була җәмәгать. Әмма сүздә булмасын, гамәлдә булсын җәмәгать. Гамәлдә булсын. Теге елга бер тапкыр 8 марта булмасын. Һәр көнне булсын. Аларга игътибар. Һәр көнне булсын аларга игътибар. Шулай ук Сахих Муслим җинтегендә килә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем ике кызын, анардан күбрәк икенче хадистә килә, 2-3 кыз дип килә, кем ике кызын тәрбияләп балигъка кадәр үстерсә, шул кеше белән мин кыямәт көнендә 2 бармакны күрсәтте, бергә булачакмын ди. Карагыз. 2 кызын әгәр дә әтисе тәрбияләп, дин тәрбия биреп анарга, аны үстерсә балигъка кадәр, Пәйгамбәрбез белән иншалла кыямәт көнендә бергә булырга мөмкин иншалла. Шуңа күрә җәмәгать хатын-кыз аңа аерым мөнәсәбәт, аңа аерым игътибар, аңа аерым сүзләр без табырга тиешбез. Аерым вакыт табырга тиешбез. Һәм әйтәм бит, елга бер көн генә түгел, һәр көнне. Һәм тормыш иптәшебез, әниебез, апаларыбыз, алар бөтенесе безнең игътибардан мохтаҗ. Һәм иң беренче игътибар нәрсә ул җәмәгать? Ул дуга. Аллаһтан сорыйк.
Аллаһ Субхан Тәала бирүче, biz фақат сәбәп кылабыз. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләh, biz әлбәттә тырышабыз дин буенча яшәргә, ләкин безнең солдан да, сул яктан да, уң яктан да төрле монда хөкүмәттә инде, яшәгән җиребездә инде чаралар үтсә дә, без үзебез мусульман итеп калыйк, үзебезнең дәрәҗәбезне төшермик, ирләр булыйк һәм хатын-кызларга яхшы мөнәсәбәттә булыйк. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbi fastaghfiru innahu huwal ghafur.